Тапшыруыбызны шушы көннәрдә узган күркәм вакыйгадан башлыйбыз. Мәскәүдә 2000 ярым милләттәшебезне берләштергән татар штабы Казанга килде. Әлеге Мәскәү татарлары хәрәкәтенең төп максаты татар телен һәм мәдәниятен саклау. Яшьләр белән очрашу, концертлар, интеллектуаль уеннарны даими рәвештә оештыручы штаб 22 ел эшли. Казанда узган очрашудан Динара Хабибуллина. Бүген без Мәскәү татарлары штабы җыелышында телебез, мәдәниятебез турында сөйләшүләр калабызның милләт йортында уза. Милләттәшләребез нинди нәтиҗәләр ясап, киләчәккә нинди максатлар куя. Алар белән без дә аралаштык. Штаб турында кеше белсен, штабка үзенең балаларын, племянникларын, дусларын җибәрсен. И самое главное, безнең штабның үзебезнең идеология бар, да? Безнең үзебезнең политика бар. Менә шул политика белән, идеология белән монда сезне таныштырга инде. Мәскәү татарлары штабы 1997 елда оеша һәм ныклап милләтне үстерү өчен хезмәт куя башлый. 2018 елда татар штабы 100дән артык чара оештырган һәм анда 10 меңгә якын кеше катнашкан. Әлеге очрашу дәвамында Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерү чараларын күбрәк булдыру турында сүз барды. Бүгенге чараны мин бик тә мөһим, бик тә урынлы, бик тә файдалы дип саныйм. Безгә шушы үзебезнең милләтебезне, телебезне инде бер төбәк белән генә түгел, бәлки менә шушы төбәкләр берләшеп, татар мәнфәгатьләрен инде шушындый татарны саклау, үстерүне ил күләмендә алып бару, координациялау һәм алар шушы төрле тармаклар буенча гамәли эшләр башкаралар. Яшьләр чыгышларны игътибар белән тыңладылар. Сораулар бирү мөмкинлеге дә бар иде. Если олар штабта, то уже кертә, конечно. Если взять процентное соотношение, на бүгенге көндә бар 50 энтузиастов, активистов штаба, ну, оларның 5-6-сы, наверное, всего лишь, наверное, коренные. Безнең күбрәк активистлар Казаннан. Беренчедән инде Мәскәү яшьләренә актив булырга телим, чөнки күбесе яшәсәләр дә штабның бар икән белмиләр, иренәләр килергә. Килсеннәр, актив булсыннар, өйдә ятмасыннар, чөнки штаб ул безне берләштерә. Штабка килгәч инде өеңдә кебек хис итәсең. Гел шулай булсыннар, якты, күңелле булсыннар. Мәскәүдә татар штабының уздырган чараларына йөрим, әгәр минем вакыт туры килгәндә инде. Мин уйлыйм, менә 20нче елда узачак менә бу Татарстанның 100 еллыгына багышланган әйберләр бик кызыклы, бик әйбәт булыр дип инде. Мәскәүдә торган Казан, Татарстан кешеләренә телим, аралашыйк, бер-беребезне белик, бер-беребезгә ярдәм итик, бер-беребезне күтәрик һәм бергә булыйк. Әлеге очрашу халкыбызның мәдәниятен саклау һәм үстерү буенча тәкъдимнәр белән төгәлләнде. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан.